Исәнмесез, эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Шолыда ишығаларын түзіклендіру дәуам ете 39-шы комплекста ешеушілеріні нендей өзгәрішлер күті? Әлігі яңартулардан шәһәрдәшләр қанағат мы? Шолыда йорт яңа территорияларын түзіклендіру дәуам ете. Шәһәрдә барлығы 71 ишығалды яңартылашақ. Барда біздің ишығалды республика программасын ғәмәлге ашыру қысаларында башқарыла. Түзіліш эшләре 39-шы комплекста да гөрли, биредә яшәүчеләрне нинди үзгәрешләр көтә? Әлеге яңартулардан шәһәрдәшләр қанағатмы? Сорауларға җавап алдағы сюжетта. Смотрите, железка очень низко, да, расположена, ребенок не может встать, ну то есть за нее нужно же руками держаться. Вот видите, смотрите, он не может, да? Это потому что низко. И когда встаешь, получается наклон сильный. Түзекләндіру үшләрі башланғанышы береді балалар мейденшығы болған ескі элементларыны яңаларына алыштырғанлар. Яңа болса да, қазір үлкенірек малай-қызларға мұнда қызық түгіл, ә кішкіне балалардың ешлеріне туры келме деп сөйлей Рәмиле Маннанова. Үстеуіне мейден жиыштырылмайда қолған. Тез башланды, бек әйбәт ясы башладылар, аннары білмем неге қалдырдылар, міне бұл... Пышрак эйберлерне, плюс безопасность житми, да, балаларға, качеллер йок, мінезгіне житми инде, бітірмәділер. Башқа ешевшілер де Рәмиле Маннанова фикры білен келеше. Вообще конкретно все не нравится. Площадка – это ужасно. У нас была старая площадка, намного лучше. И горка, и все, дети вообще хорошо играли. А эту горку вот что поставили? Как залезать детям вот таким возрастом? Это ужас. Поставили какие-то железки, не качели, ничего нету. Идея хорошая, программа замечательная. Программа Раиса, да, Республики Татарстан, замечательная программа по улучшению дворов. У нас там вот улучшилась парковка, да, улучшились условия. Но при этом есть недоработки, которые, я надеюсь, что будут исправлены. Ну и, конечно же, у нас вот многие мамочки уже сказали по детской площадке. Әмне үлкенрәк яштәгеләр төзекләндерелгән ишек алдыннан канәгат. Хорошо, очень даже приятно по таким дорогам ходить. Но я с 11-го комплекса. У нас тоже там сделали очень хорошо все. Новые вот тротуары делали хорошо, а тут ступеньками плохо было. Сейчас нам хорошо, к старикам прямо идем. Шәһәрдәшләрнең сорауларына җавап эзләп безнең ишек алды программасының баш архитекторына мөрәҗәгать иттек. Безгә 39-да 18 территориясы рельефта урнашкан, шуңа күрә балалар өчен уен җиһазларын күпләп куеп булмый дип аңлаттылар. Эшләр башланыр алдыннан халык белән төзекләндерү схемасы буенча фикер алышу булганлыгы турында да кисәтте белгеч. Для оборудования, которое было ранее во дворе, подготовлена площадка. И если оно соответствует современным требованиям безопасности и имеет паспорта оборудования, будет установлено обратно управляющей компанией. Біздің ишек алды программасы бойынша планлаштырылған барлық ішлерді тулы көлемді башқарылды. Автомобиллер үшін парковка орынын кеңейттілер, тротуарлар түзеділер, йоқтырту бағаналар орнаштырдылар деп үстеді баш архитектор. Роза Хабибуллина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалықлар. Актив көңіл ашу түрләре арасында саббордларда йөзу популярлаша бара. Шәһәрдәшләр һәм шәһәрлек қонақлары шул рәвешчә таң атуларны һәм ҡояш байышын ҡаршы ала. Йәшәгән жеріңнән йыраҡ китмичә үз маршрутыңны төзөп, үзең өчен яңа урыннар ашарға да мөмкин икән. Моның шулай икәненә безнең яңалыҡлар ижад төркөмө дә ышанды. Сабборд бір қорашқа ғоди тоқта кесеге, ғадетті оның үстіне босып езелер, ұзын ишкек ердемінде едере етелер. Саббордзинг спорт түрін профессионал спортшы да ғоди кіші де өзлештері ола. Осылда бұ ишкекли сюрфинг. Долқынлардағына түгіл тілесен инде су үстілігінде езерге мүмкін. Женілгіне едере етелуіне қорамастан ұзының нишкеліклері бар, хем олар түрінде білерге керек. Честно говоря, встав первый раз на собор, могу сказать, что это достаточно страшно. Но страх надо перебороть, и поэтому надо встать. Главное в этом деле не спешить, иначе он сразу же перевернется. Прям, честно говоря, шатает сильно, но я думаю, пару минут практики, и я справлюсь. Иң мөхиме саббордларда ялгыз йөзмәскә иптәш булу яхшы ди инструкторлар. Ул чагында бер-береңә күз-колак булырга мөмкин. Икенче әһәмиятле пункт һава торышы. Дулкыннар көчле, җил, яңгыр булу күңелсез нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Саббордларда йөзү өчен иң кулайы иртәнге һәм кичке вакыт. Көндезге вакытта штиль булу һәм артык эссе булмау зарур. Һәм әлбәттә, ярдан 200 метрдан да артык ераклашырга кирәк түгел. Правильный опыт катания на сабборде – это катание стоя. Когда мы находимся стоя, у нас задействовано максимальное количество мышц, и мы получаем больше удовольствия от этого. Когда мы катаемся, мы располагаемся посередине сабборда, но
ноги на одной линии. То есть не так, а вот так. Весло. Весло должно быть чуть выше роста. Оно регулируется. Когда мы гребем, весло полностью погружено в воду. Шолотовы телерадиокомпаниясы хызметкерләре беренче тапкыр стоп-бортларда үзләрен сынап карады. Было очень страшно первое время. Но сейчас я приноровился и вроде получается. Ноги дрожат, мне страшно, но это очень интересно. Эшлайды тоқтады өз күшлерін сынап қарарға құрқушылар үшін катерді еріп қайтырға мүмкен. Бәйе сабортына арендалау білән шағыштырғанда бүк юғары төгіл. Катерді ертең бонусты қоралғаны күймені тоқтатып суға шымарға бола. Әлгі мүмкенлікні біздің ижат түркімі қолдан ышқындырмады. Роза Хабибулина, Руслан Бакиров, Йоңалықлар. Түн йоқлар үшін түгіл мұның шылай екенлігін көңіл пати қатнашушылары ізбат етті. Көңіл радиосы һәм Шолы ТВ телерадиокомпаниясы башланғышы білән дискотека йыл сайын уздырыла. Бір сәхнәдә Татарстан һәм Башқұртыстанның тонылған артистлары шығыш ясады. Дискотека Сандаль пляжында узды. Йылдызларың шығышлары шораның иң матур мезгілләрі біздің телекамера объективына дәләкті. Шәһәрдәшләр һәм Шаулы кунаклары өчен күңел һәм Шаулы ТВ менә дигән бүләк ясады. Тамашачыларның яраткан җырчылары Шәрәбҗан, Алинә Давыдова, Алинә Әхмәтшина, Радиф Зарипов, Радик Шәрәфиев, Илдус Садыгов пляжга җыйлган халыкны биетте дә, җырлатты да. Бүген эш җыр белән килдем, йөрәгем сикерә, красавка и яңа җыр булмады, булмады. Шаулы халкын бик яратам, бик җылы булганнар өчен, ихлас булганнар өчен. Бүгінгі концертта бик шәп болды, бик рахат болды. Өзімнің туған шәһәрімде жырлауыма мен бик шатмын. Күңіл радиосы мені шақырғаныма бик зор рахмет. Бірінші күнә келуім түгіл, міне хәр келуімні шулай күш алқышлар білән шуқатлы яқын итіп, қабыл итіп алалар. Бик зор рахмет шаулы яшьләріне. Кунакларга күңел радиостанциясы һәм спонсорлар бүләкләрде әзерләде. Күңел радиосы һәр елдагы шәм үзенең якын дусларын күңел пати дискотекасында көтеп ала. Һәр елдагы шәйне без алдан Сандаль пляжында үткәрәбез. Һәм шулай ук тамашачыларны кызыклы-кызыклы уеннар һәм инде күңел радиосыннан да бүләкләр көтә. Күңел пати төнге бергә кадәр дәвам итте. Кешеләр татарлар өчен булса, тагын да күбрәк булса, тагын да яшырак булса, бу безне тагын да куандырыр. Дискотекага килдек әле дустыбызларыбыз белән, группадашларыбыз белән, бик шәй. Һәр елны киләбез, былтырда килдек, бик матур шәй, тагын киләбез. Күңел пати тәмамлангач та кунаклар таралашырга ашыкмады. Тамашачы Күңел һәм Шаулы ТВ телерадиокомпаниясыннан яңа концертлар көтеп кала. Бүгінгі мына шулар, мен Роза Хабибуллина, сіздің білен сау бола, шам исән сау болығыз. Получите доход до 21% годовых по личным сбережениям в КП КГ «Господдержка». Спешите воспользоваться выгодными условиями. Набережные Челны, улица Академика Рубаненко, дом 6. Телефон 99-96-42. Компания «Толла». Металлопрокаты, стройматериалы, все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77-02-39.